келейік. Hayırlı günler dostlar. Gübediye ясыйбыз. Так. Bir gene sekund. Sizni biraz silkitib olayım әлі қозғатып. Hazır, bir sekund. Бұғай. Телефон зарядкасы бітіп келе шоң қойдың зарядкаға. Gübediye pişirebiz жемағат бүгін. Gübediyenin қомырын басам. Ясап қойған қомырын. Макстығыны бір рабан түйе. Ифтарға. Бүгін ифтарға барабыз. Бұла бірсе. Қонаққа. Hem üstенешке алып барға ойладым. Gübediye. Қызық болса, сіз де қорағыз. Қомырын босабыз қазір. Қомырынан нәрселер солдым. Қазір мен сізге айтым. Керек болса езіп болғыз. 2 жұмырқа. Нарысын шул жұмырқаға солдым. 2 аш қошығы шекер құмы. Сахар бұлайын. Нары солдым. 1 шей қолағы тұз. Нары солдым. Ярты стакан тересі. 3 қошығы салам енді. 3 қошығы солдым. Сметана, қоймақ. Кипет қоймағын солдым. Вот. Нарысын где-то бір 150 грамм май әріптіп саласыз. Нарысын үстіне әбетләп тоғылайсыз да. Һәм шуның үстіне біраз ұн салап, тоғыламай біз әлі ұнығына салам да, үстіне где-то 10 грамм разліклетел. Ұн үстіне себем. Бұлғатып, тоғылап, онар енді міне әр қомыр басабыз. Менің май әзірі көбірек кеткен. Где-то 200 грамм кеткендір менің. Керек где-то 150. 150 жете. Әр қомырды басабыз да, нарысы. Ішлігіне керек бола қызылыр емшілік. Пішкен емірқа. Әр қомырды әзілімді. Біз сіздің біле рис пішірәбіз әлі, мен рисні пішірмәдім. Қазір рис пішірәшек біз. Так. Так, где-то наш ушылай. Қопқашы. Онсы төбе.
Һәр камыр ял итә торырга тиеш. Сезгә ничек яхшы күренәме? Менә шулай. Менә шулай минем камырлар әзер. Берсе астына, берсе капкачына. Моны һәр каплап куям. Хәзер пешерәбез рис. Рис пешерүнең дә үзенең аның бар. Рис пешерүнең дә Тольяттига да кайнар сәлам. Рис пешерүнең дә үзенең серләре бар. Хәзер кап киләм рисны инде салам. Төрле кеше төрлечә, кемдер басмати рисен ярата. Мин яратам рис жасмин. Ул була шундый нәзик, вак, озынча, матур була. Ләкин рис ул бик капризный. Әйбер. Ой, яшел үзеңгә дә кайнар сәлам. Кемнәр кайлардан әйдәгез әле? Сәламнәр әйтик. Бармы Башкортстаннар? Минем якташлар, илешләр бармы монда? Так, карагыз. Менә мин сезгә күрсәтәм аны нинди була ул. Хәзер бер секунд. Җәмәгать, мин шундый кеше, мин бөтен әйберне чама белән эшлим. Менә якынча шамалап. Менә күренәм икән. Ничек итеп күрсәтим икән сезгә? Булай күрсәтәм. Күренәме? Нинди рис икәне күренәме? Менә шушындый рис. Жасмин дигәнне алам мин. Жасмин. Хәзер бу рисны җуабыз да пешерергә утыртабыз. Алам зур булмаган кештүрә. Хәзер рисны җуам да потом монда салам. Ярыймы? Сез үзара сөйләшәсез. Аны сезгә кушыламы? Так. Обязательно куям су кайнатырга. Кайнар су булырга тиеш. Рис пешүгә. Хәзер. Сосын алып куябыз. Лайфхак сезгә. Менә шушындый милләтне яратам мин. Күрсәтәм. Канцтовары сата торган җирдә, менә шундый прищепкалар бар. Аны күп хуҗабикәләр куллана инде. Кемнәр белмим, менә сезгә лайфхак, менә фәтирәбез дә. Менә каптырдык та куйдык. Булды, бер кая да китми. Ой, менә монда инде бер стакан рис, наверное, шуңа где-то 1 литр су. Мин хәзер моны шунда суга салам. Мин суын күбрәк итәм, ни өчен дигәндә, суны беткәнче калдырмыйм, чөнки мин суын барып сыгачакмын. Булды. Хәзер шушыңа карагыз. Салам. Якынча бер 50 грамм акмай. Безнең дәвани шулай пешерәдер. 50 грамм буламы инде, 20-30 грамм. Менә шуның кадәр акмай салам. Салдым, хорошо пешергә затам. Так, nasıl булды? Һәм шуңа салам хәзер туз. Монда язгансыз икән, мин чөтү күрмәдем дә. Майны пока кырып алып торам, бүлмә температурасына бара тиеш, чөнки бу май минем гөбәди ясаганда кирәк булачак. Хәзер риска өстим туз. Рис обычно туздан курыкмый ул. Салдым.
Хәзер без сезнең белән күкәй пешә, рис пешә, камыр ял итә. Мин хәзер сезнең белән җимеш кыстатам. Җимеш. Йөзем. Камырны кырыгыра алып куймам әле, мешәт итә. Каплый сезне. Шулай. Йөзем, алам обычный стандартный йөзем. Секунду. Сырауларыбыз булса языгыз. Чөнки хәзер ифтарларга бөтен кеше гөбәдия пешерә. Бу рис бик чистая, конечно. Берни еще берни юк. Агропарктан бер белгән кешедән алам. Мин еще әйтәсем килә, шундый зур атаң башы хәтлек. Сез магний нәрсә? Магний турында сөйләгез әле. Магний. Хәзер яме? Магний ул кеше организмы өчен иң необходимый батларның берсе инде. Йоклаганда диярсең. Кешенең йокы системасы нарушаться иткәндә, сердечно-сосудистая системага, магний тышкы кыяфәткә, сәламәтлеккә йогынты ясый торган мощный батларның берсе. Кайбы минем магний минем амнамик магний. На магний битеп килә инде. Мин көн сайын йоклар алдыннан эчәм инде. Бер генә калган. Биткән обычный 3 кассета булды бернең ишендә. Минем калган 6 штук моны алырга кирәк. Магний. Но мин хәзер эчәм менә шушындай бер кроендол, ащыр. Хатын-кыз сәламәтлеге өчен просто шикарный әйбер. Шикарный әйбер. Һәм еще безнең хәзер шушы көннәрдә чыгачак тагын эликсир молодости дигән җимеш суларында гына ясалган бер бик шәп әйбер чыгачак. Шулай кансы матурлык өчен, яшьлекне саклар өчен. Ул турыда тагын подробно сөйләрмен әле чыккачтан. Так, җимеш якынча шулай җитәр, бик күп кирәк түгел. Хәзер моны юам, әйбәтләп. Бераз гына суда тотам. Бераз гына. Бераз гына. Суга торсын. Так. Недостаток магния, ул кеше сәламәтлегендә, конечно, бик теге файдалы булмаган последствиялар белән күренәчәк инде. Ул сразу гына күренми, БАДы это всегда накопительный эффект. Шуңа андый ашакы нәтиҗәләр килеп җиткәнне көтеп торасы түгел. Вообще профилактика рәвешендә магнийны гел эчәргә кирәк. Чөнки стресс күп безнең тормышта, яшь барган саен выработка синтез магния в организме тоже уменьшается. И кирәк вакытта гына тотып кына магний эчә башлап, магнийның уровенен күтәреп булмый. Вот, ул давлениелары тәртиптә булсын өчен, сердечно-сосудистая система тәртиптә булсын өчен, йөрәк авырулары, инфарктлар булмасын өчен, сон чтоб хороший был, стрессларга бирешмәс өчен обязательно, неважно, чирләгәнне көтәргә түгел, магний эчәргә кирәк. Курсами надо пропить магний, обязательно. Цинк, магний, омега-3, D3, ул менә көндәлек кулланыла торган менә ипи һәм май кебек, ипи сөт кебек кулланыла торган продуктлар. Так. Күкәй пеште җәмәгать. Ничек өлгерәм дип кем белә инде аны? Ничек дип торып булмый инде, тотасың да эшлисең. О, Ташкент. Кайнар сәлам сезгә дә. Мин шундый Ташкентка барасы килә, миндә 100 лет булганы юк. Мин шундый яратып ошатып кайткан идем Ташкентны. Бик ошаган иде Ташкент. Вот.
Хәзер менә рис турында әйтәсем килә. Рис бит инде кайнатырга куйдык. Кайнап чыгу белән рисны сүндерәм дә каплап куям. Һәм шулай итеп 1-5 минут тотам, артыгын тотырга ярамый, артыгын тотсаң изелеп бетә. Аннарын алып кайнар су белән юам, ул шундый рассыпчатый булачак. Безгә рассыпчатый кирәк бит инде. Бераз тирерәк тә булсын, чөнки ул барыр пешә мишкә такканнан соң. Ниндер сораулар язган идегез сез әйме? Что-то там было. Кайнар сәлам был, әйме? Что-то там. Когда все успеваете? Я не всегда успеваю. Язмыш тапшырган дәвамы булачакмы? На данный момент такого разговора нету. Әйтә алмыйм. Буламы, булмыймы? Но ничектер Шәхсән мин үзем бу сорауны күтәрмәдем. Телевидениедә дә сорамадым да, әйтмәдем дә. Бу тапшыруны булачакмысың бу, дәвамы буламы? Эшлибезме? Андый сораулар бирмәдем. Меня просто режиссер айтып, контракт не продлевается. Я говорю, не продлевается, так не продлевается. Все. И на этом я тему закрыла. Хасульгыга җәеп куям. Нені җимешне бераз гына кипсен. Шуңа күрә язмыш тапшыру буенча бераз әйтәм, но бу иң популяр һәм иң актуаль сораулар. Бусы мине кая күрсәләр дә, мин кая барсам да, Инстаграмда да, Директта да иң еш бирелә торган сорау ул да булса язмыш тапшыру белән бәйле сорау. Менә ашларга, ифтарларга йөрим бит инде. Анда да инде. Иң популяр сорау ул язмыш тапшыруы тагын качан әйләнеп кайтачак, буламы, ничек? Мин әйтә алмыйм, буламы, булмыймы, чөнки бу сорауны бер вакытта да күтәргәнем булмады, һәм минем ул сорауга җавабым юк. Но минем аңлавымча, на данный момент тапшыру обычно ябыла икән, ул кире ачылырга да мөмкин, ачылмаска да мөмкин. Менә шул. Но это когда программа собственность телеканала, алар үзләре. Бу программа ул минем собственность, ул минем авторская программа иде. Шуңа күрә хәзер бит инде бер ел, менә хәзер ярты ел үтеп китте ул тапшыру ябылганга. Әйтә алмыйм, буламы ул, булмыймы дип. Язмышка ничек язган шулай була җәмәгать. Ой, шулай дип әйтәсез инде ул, рәхмәт, конечно. Ләкин мин әйтәсем килә, менә күпчерәкне чагыштыралар инде, менә хәзер ничек алё, сөйләшергә вакыт дигән, сөйләшергә кирәкме, сөйләшергә вакыт дигән тапшыру белән дә чагыштыралар. Беләсезме, чагыштырырга кирәк түгел, ни өчен дигәндә, һәркем бу дөньяда бердән-бер һәм һәркем бу дөньяда эксклюзив. Менә сез дә, мин дә, һәрберебез берәүдә кабатланмый. Һәркем индивидуаль. Шуңа күрә чагыштыру бу очракта мин әйтер идем урынсыз дип. Чагыштыру урынсыз, чөнки мөмкин түгел. Ике кеше бер төрле буламы бер вакытта. Я сейчас не в том смысле, что кто-то лучше или кто-то хуже. Нет, просто ничек әйтим, бер төрле була алмый тапшырулар да, алып баручылар да бер төрле була алмый. Һәм һәр тапшыруның да, һәр алып баручының да үз тамашачысы бар. Шуны тоже истә тотырга кирәк. Аха, минем рис кайнап чыкты. Хәзер рисны кайнап чыкты, бер кат болгатам. Все, сүндердем. Болгаттым, каплап куям. Все. Рисны каплап куям, хәзер без сезнең белән шул арада камыр җыячакбыз. Вот, шуңа күрә дә чагыштыру урынсыз, ләкин мин шулай берне әйтәм, тапшыру ябылгачтында мин аны әйттем. Просто шулай берне истә торырга кирәк. Чагыштыру бу очракта неизбежно, тамашачы һәр вакыт чагыштыра. Җырчыларны да чагыштыра. Бер үк төрле җырны икенче кеше җырлый башласа, Хәтта ки менә мәсәлән, Хәния апаның җырларын хәзер җырлаучылар күп бит инде. Обязательно әйтәләр инде, менә чагыштыралар. Хәния апа күп җырлый алмыйсыз, фәлән дигән. Беркем дә Хәния апа кебек җырларга теләми дә. Или мәсәлән, ике тапшыру мәсәлән тапшыралар инде. Аларның форматлары бер төрле. Мәсәлән, язмыш белән сөйләшергә кирәк.
тапшыруында чагыштыралар. Ләкин монда бит кемдер кабатлау һәм шуның кебек эшлим дигән максат куелмый, һәркем үзенчә эшли. Шуңа күрә дә инде просто һәркем үзенә күрә ияләшкән, миңа ияләшкән тамашачылар бар. Мине белмәгән тамашачылар, алар өчен инде беренче тапкыр күрсәләр инде. Әлбәттә, ул сөйләшергә кирәк дигән тапшыру алар өчен якынрак булырга мөмкин. Шуңа күрә монда инде теге на любителя. Һәркемнең үз фикере, һәркемнең үз тапшыруы, һәркемнең үз тамашачысы дигәндәй. Ул шулай була инде. Так, хамыр җыябыз, җәмәгать. Хамыр җыябыз. Айтып куйым әле. Сезгә күренсен өчен. Бер җүни башлы күренми инде, бит. Хәзер хамырны җыябыз. Җыйганнан соң тиз генә миңа оныттырмагыз. Так, проиндол. Она проиндол турында сөйлейм. Давайте лучше хайырлы көннәр, Зөлфия апа. Проиндол турында нәрсә әйтә алам. Давайте так. Для чего? Хатын-кыз булып тугансыз икән, һәркемгә дә файдалы, кирәкле составлардан торган, ингредиентлардан торган состав. Проиндол. Если вы собираетесь рожать, если вы уже родили, причем родили давно, если менопауза вакыты җитә, если бик сложный климатический период, если болезненный менструальный цикл, если не можете забеременеть, если были какие-то операции, если миомы, кисты, были удаления, если есть какие-то наросты, если хотите, чтобы они рассосались, если Аллам сакласын астафиртова, аборты булган икән, какие-то малоинвазивные, большие инвазивные какие-то операции были, вот всем без исключения нужен проиндол. Потому что он составында, брокколи, яшеле бар бит инде, на основе брокколи ясалган продукт. Полностью натуральный, полностью органика. Там нету никаких каких-то химических ингредиентов нету. И истә турга кирәк, безнең компания продуктларны, безнең производство үзебезнеке ичендә есть сертификат мирового стандарта, то есть сертификат качества мирового стандарта. Әлеге сертификатны ел сайын яңартып торга кирәк, ел сайын аудит тикшереп тора. Һәм нәрсәне аңлата ул? Әгәр шушы сертификатны аласың икән, синең составында бер генә продуктта да, даже менә элементарно, мәсәлән, вот этот у нас посудомоечное средство, да? Моның белән җиләк-җимеш тә җуырга була. Моның белән орех җуырга була, моның белән балаларын, бутылочкаларын, соскаларын җуырга, потому что он полностью допустимый, натуральный состав. И шушы нәрсәле ISO 22000 дигән сертификат, ул бирелә Швейцариядә, Европада. Һәм шушы сертификат булган продукт не имеет права үзенең составында әшәке химический неләр кулланырга не имеет права. Әгәр дә табалар икән, сертификаты лишает. Ә безнең компания өчен бу сертификат бик кирәк. Бик кирәк ни өчен? Потому что компания Россиядан тыш дөньяның тагын 16 илендә сата үзенең продуктлар. То есть безнең бу продуктлар дөньяның 16 илендә сатыла. В том числе Европа. А Европа базарына чыгар өчен продукт должен иметь сертификат качества международного стандарта. Вот. Әгәр дә компаниянең халыкара качество просто Европага кертмиләр. Вот и все. И поэтому компания тагын 16 илдә эшли, моннан тыш тагын менә берничә илне ачырга җыеналар. Конечно же, бу сертификат компанияга бик кирәк. Алайса аны башка илләрдә, тем более шушы санкциялар вакытында, просто башка илләргә кертмәячәкләр. Вот и все. И когда говорят, то, что эти сертификаты можно купить, возможно, это делают те компании, которые работают только в России. Но щитель рынка нашего өчен купленный сертификат, ой-ой-ой, это невозможно, во-первых. И во-вторых, как говорит президент компании, 23 ел дәвамында компания үзенең авторитетын яулаган икән.
лучше сделаем качественный продукт и увеличим потребителей, нежели будем покупать липовые какие-то сертификаты, документы, да, и опозориться на весь мир. Нам этого не надо. И на самом деле это так. Поэтому вот как-то так. Демек, менің рис пішіп шықты. Әзір, все. Рисні артығын тұтырға ярамай. Алайса ол қазір бите башлай, жири башлай, тарала башлай. Қазір мен сізге көрсетем. Міне рис, міне yoqынша, міне шушындай. Қазір мен мұны рисні. Давайте мы с вами туда переселимся. Күшінәбіз жемаға. Все. Қазір. Так. Әйткенімше, рисні пішіргенде суы көп етіп салам. Салдым бетінде отмай, міне ана суы көп. Қазір мен мұны сығам. Теге ол рис сіңе бітсін үшін әлбәтте шамалап қана суын сығыра керек. Міне көрінедір рис. Мен сізге соңға көрсетірмін. Мен рисні жуам, чтобы бұл рассыпчатый болсын үшін кипятокта. Менің суым қойнап шықты. Маңа соған кипяток. Қазір рисні бір қат жуабыз. Так. Гүбәдиеге бұл рис. Қазір мен оны сығам тағым бақытты. Амин. Так. Все, қазір сығарға қоябыз. Бұл қазір біраз ғана суы сарқысын. Хәминді суы сарқысын. Хәмин ясый башладым гүбәдияны. Қамырны жайдым. Міне. Түбіне салдым. Міне шушындай пластиналар оқмай салдым түбіне. Дүртні міне шолай саламинан түбіне. Демек, қазір алабыз құрт. Түркен агропарктан алып қайтқан ем құрт. Түбіне салабыз қазір құрт өті қызыл ірімшік. Бисмиллахиррахманиррахим. Қызыл ірімшік. Қазір шушы қызыл ірімшікні түбіне бетлеп таратабыз. Қалым разилікті тұрған, біраз ғана тоң жерлері бар. Қазір әкірін-әкірінгіне бұны қырылардан распускайым, чтоб тегіз болып түбіне отырсын. Қазір салабыз, біраз ғана шекер құмы себеп шығам түбіне. Қазір қамырды айтырмын қызлар. Қазір. Мына шулай 2 аш қашығы шекерні мына шулай сепіп шығам. Мына шулай. Болды. Так. Так. Hazır. Біздің енді рис әзір. Мына қазір мен сізге рисні көрсетем, ярай ма? Ол нендей рассыпчатый болып тұрғанын көрсетірмін. Қазір біраз ғана суы сарқысын. Рис. Қазір рисini салабыз. Мен өзім гүбәдиеде рисini бик көп салғанны бик яратмайм. Теге мына ошондой күсәгәсе белән рис ашап утырасы килмей. Һәр нәрсә ул юка гына булса тәмле. Рисы да, ремшеге дә, теге артык күп булса болды, тәмсез була дейме. Так, нахар күрсәтәм, карагыз. Так, менә. Неше китереп рисы таралып тора, біраз суынса тағы да көрінәйінді ол. Менә шушылай рисны таратып шықтым.
Вот. Демек, қамырдың қазір қабатларымен жарайма. Қазір біз мұнда салабыз жеміш. Бисмиллахиррахманиррахим. Жеміш. Сәлем, сәлем. Кімдер қошылды яңағына? Гөбәдей ясыйбыз. Мында. Бәдия, хәлләр әйбәт, әлхамдулиллах. Ифтарға, күштәнәшкә Гөбәдия параға дип кинәп кенә башыма килде дә. Мин бит шулай. Уйлап та бетерәм, эшли дә башлыйм. Хәтта кайчакта уйлап та бетерәм монда. Так. Димәк, хәзер монда бераз гына төбендә калган ниләр бар. Кислор бар, шуны кырып сырып чөзмәм әле. Так. Мандаринчик мине тугынакка чакырасызмы сонда? Эй, мандаринчик, үзең кунакка барырга җыенам бит әле мин. Менә терканың вак ягыннан йомырканы чыгарабыз. Хәзер шушы Гөбәдия өстенә. Без бәлки чакта гомумән Дәвәни безгә Гөбәдияне ит белән пешерә, төбенә ит сала ди. Так. Мин эфирны саклап куярмын, башыннан карый алмадым дип борчылмагыз. Соңыннан карарсыз. Так. 4 йомырка. Чөнки табасы зур киң. Кемнәр минем Гөбәдияны ашап караганы бар? Ашларга мин бара башсам, алар миңа гел заказ бирәләр мондан. Зәмирә бер тап килмәде, Гөбәдияны дип пешереп килделәр. Менә шул. Так, йомырканы таратабыз хәзер. Бөтен табаны капларлык иттереп, өстке ягын. Эдәре кисәкләре төшкән. Булды бу. Хәзер нишлибез? Алабыз шушы майны. Һәм җәмәгать, сез мине күрәсезме, ишетәсезме ул? Шушы майны. Менә шушындай дисклар кисеп, өске өлешенә тезеп чыгабыз. Менә бер диск иттереп. 2. Берген. 3. Ишетеләме мин? Күренәмме мин? Ишектер сездән реакциялар бетте. Такое ощущение, как будто минем эфир өзелгән кебек. Наверное, катып калгандыр. Иногда шулай була. Эфир бара, но иногда шулай катып кала. Так. Булды. Өстенә майны дизеп чыктык. Хәзер капкачын җыябыз да каплыйбыз.
Мумай бізге керек болашақ әлі. Үстіне присыпка ясарған. Күбедені қырыға алып қоябыз да. Қазір біз сіздің білен жейбіз. Қопқаш. Қопқашы юқарақ болған сайын әйбәтірек. Нәзік болса тәмді бола күбеденің қопқашы. Шуанын мүмкін қадар нәзігірек етерге тырышам. Так, қазір мен сізге... Так, давайте так. Мен сіздің комментарийіңіздерді көрмеймін. Если сіз мені ишетесіз екен, ана сердечкалар жіберіңіз, әгер үскатова сердечкалары кетсе, значит сіз мені ишетесіз деген сөз. Һәм мен сізге қомыр рецептін қобатлаяшақмын. Бәлкім сіз мені вообще көрмейсіздер, ешітмейсіздер, мен өзім біле өзім. Ага, все, бір сердечко кетті, все. Я поняла. Вы меня слышите. Итак, қомыр үшін. Пишите, язығыз. Қомыр. Керек була. Екі юмырқа. Қазір 2 юмырқа. 3 аш қашығы қоймақ. Қазір жия башлайым күбәдияны. Ярыма? 3 аш қашығы қоймақ сметаны. Кибет сметанысы енді. Қоймақты болын, кибет сметанысы. Анарысын 2 аш қашығы шекер құмы. 1 шей қашығы. Шыларыңыз көрме деп. Мені қар көріне. Жейтіргем екен. Макс! Менің оператор болып тұрали 5 минут. Дальше. 100-150 грамм ақ май. Личный оператор. Харми камераны бұрамай бейт. Так, ой болмай. Көріне деген нәрсен керекті болмағылсын екен мұнда. Так, смотрите, қызлар. Қазір міне көбедияны қырыларын жейіп шықтым, әйбейт. Нашу айттырып ашам. И қазір қомыр жейдім бейт, әйбейт. Қазір қомырны салам үстіне. Құрағыз. И қазір тұташтырып шығам. Нашулай тұташтырып шығам. Так, қомырны айтып бітірдім бейт, әйме? И ұн. Үстіне ұн саласыз да бұлғатмай шығына. Ұнны салдығыз бұлғатмайсыз. Хәм шуның үстіне 10 грамм саласыз, 10 грамм разрыхлитель. Міне анарысың енді қомырны босасыз. Қомыр басыз. Білесіз ененде қомыр керек екен, бит. Бик қоты да болмасын. Бик леште юмшақта болмасын. Қомыр босасыз. Хәм нәзік етіп жейірге керек. Күбәдия қомыры нәзік болса, ол күбәдия тәмлі бола. Так. Міне шушыны зор бір табаға жейті ол шушы қомыр. Қазір мен сізге тағым бір кімлер білмей, білген кішілер енді понятны. Ой, біз бұны біләбіз дейерсіз, ярай ма? Кімлер білмей, мен мұны білмеген ем дейерсіз. Қазір мен сізге тағым бір көрсетем. Менің опа бақытлы кебетінде ішләді шоқтығына. Ол үйретті менға. Тұташтырып шықты, ғайма? Тұташтырып шықтық бейт. Можно лопатка білен, но мен мына шошынды әйбір білен. Қарағыз. Yok, мұны бозырға. Тұтып тұрген. Мұны шошынды үйрек кішкені лопатка білен әйбет. Мұна бұл қырылары мұна шайтырып көтертіп шығыра керек көбәдені. Мұна пирокларны жинақ матур болсын үшін, тек жайылып тұрмасын үшін. Конечно, яратам бұл әйбірін екенші нәрседен ішлерге. Шундай бір білән яратам мұны ішлерге. Шундай өзі біше оғаш қошық білән. Маша айтып қырыларын көтертіп, жейдіріп шығарға керек. Матур болсын үшін. Бүгін башлайбыз жәмәғат, қарағыз. Қарағыз.
шулай тіріп. Шулай да итергә була. Мен икенче төрле дә әйтәм. Мен бүген шулай итеп ясый башладым инде. Шуңа күрә икенче төрле итеп ясамыйм инде, бозмыйм. Так. Максим, шулай итә беләсеңме? Мастер-класс. Максим минем оператор булып тұрып, неше ел бойына үйреніп біткендір инде. Просто күрсәтмеген, атосы біләм десе, гүбәдеп пішерге қошарлар деп қорқа. Шоңа проще білмейм деп әйтірге. Так. Нәші деп жиып шықтық. Тезгені ошқышқына болды енді, чүнки көрінәй ме, жамағат? Көрінә. Нашу шулай. Қазір, нешлейбіз? Қарағыз. Нашу түртіп шығабыз. Әгер де түртіп шықмайбыз екен, хауасы шықмаса, гүбәдиенің қопқашы мұналай болып қобарады, қота. Тегез болсын үшін үсті. Нашу түріп, шындай тешерге керек. Hem присыпка ясыйбыз, қарағыз. Ақмай. Салабыз ұн. Hem где-то бір ош қашығы шекер құмы қазырап келеді. Шекер құмы. Қазір мына шушылай түріп, бұны шыны уабыз да. Ясыйбыз присыпка. Сіз нәрселердер ясасыз енді. Суының көлемі. Рисні қымы? Бір стаканға где-то 1 литр су салам енді мен. Чүнки мен ол суны сіңі біткенін күтмейм түгем. Наш ушынды присыпка ясадық, көресіз әйме? Шекер, ақмай, ұн білен бірге. Мен маға әзгені май үстейм әлі, чүнки менің май әзірек. Такой ощущение, как будто май әзірек болды. Онда менің біраз ғана топленый май бар. Оны көбірек көп тұйылды. Ішіне песок сипмәдігіз. Yok, ішіне песок сиптім мен неге? Құрт үстіне сиптім. Этого достаточно. Онлар көке үстіне бетінде песок сипмейлер. Мен сипмеймейді, білмейм, может кімдір сипәдір. Мына болды. Мына қазір ұшы бұл менға присепка. İçine песок ne ettim? Не слышно.
Мында сеткасын құйырға еді менің. Или мұны мұншағына етіп қойым екен. Так. Сеткасын құйырға еді дейм. Мұншағына қоям. Так. Шалтыраталар да шалтыраталар, и шалтыраталар үзілі. Мұншаға кірәбіз қазір. Таушы болды ма? Сізді дөбірі шатыр кетірем, мен бұлғым туда-суда. Пошел звук. Ой, отлично. Идеяға плитада ошарға піше. Шоңа көрем мұншаға ап келді, мұншадағы пешкаға қоям. Так. Короче, меня шалтыраталар, да, инстаграмда когда шалтыраталар, инстаграмда шалтыраткач звук, ой, инстаграмдан телефонға шалтыратсалар звук біте. Так. Қырмысқалар, мына мұншаға қырмысқа кірген, өтірейінді, бүті жерде қырмысқа ерейін. Орманда шулайынды. Мен долайында Максқа қырмысқалар ерей деп. Макс айта орманда билайынды ол. Бисмиллахиррахманиррахим. Өзі бізге ризық қабылсын, сен сауашан қабылсын. Макс айта, скажи спасибо, что волки не ходят ты. Шулай. Болды. Демек бұл мында піше тұра. Мұншаның нейіне қойдым. Мұншадағы гарнитурға қойдым. Пешкаға енді, плитаға енді, короче. Тілімейлен метра. Иде ошарға пішір потому-что. Қомыр ішінде нәрселер. Қомыр ішінде башта салдым ақмай. Анары салдым қызыл ірімшік, құрт. Анары салдым нәрсе. Салдым рис. Анары салдым жеміш, жұмырқа. Анары тағын бір қат ақмай. И все. Құртыны жайгеш, құрт үстіне 2 ош қашығы песік септім. Иштілемісің менің сөйлегенім? Иштілмеймін.